Әссәләмә ғәләйкүм. Шулай итеп исәнләшүемнең сәбәбе бар. Узган җомгада бөтен дөнья татар конгрессында аксакаллар шурасы төзелде. Башка шуралардан бу оешма нәрсәсе белән аерыла? Һәм анда кемнәр сөйләнде? Менә шул турыда сорауларны без татар конгрессының аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Йосыф улы Хәсәновка бирәбез. Нинди оешма дип аңлатыйк халыкка безнең оешмабызны? Шуралар күп бит. Татар конгрессы карамагында булгач, нинди үзенчәлеге бар аның? Татар конгрессының аксакаллар шурасы сайланды 19 май көнне, Рамазан айында, җомга көнне, шундый матур көнне. Инде бу аксакаллар шурасына керде безнең галимнәребез, менә бер билгеле генә академикны әйтеп үтәсем килә, Индус Разакович Тагиров, менә шундый кешеләр тупланды. Гыйлем ияләре, алар белән сөйләшү, киңәшү үзе бер зур бәйрәм. Һәм аксакаллар шурасы сурашының эше татар конгрессында, мин уйлыйм, ул булырга тиеш милләткә, милләт проблемаларын, дин мәсьәләләрендә, тел мәсьәләләрендә, мәдәният, мәгърифәт мәсьәләләрендә безнең халык ничек эшләргә тиеш, ничек яшәргә тиеш, менә шул мәсьәләләрне хәл итүче, үзенең путлы киңәшләрен бирүче шура булырга тиештер дип уйлыйм. Сәясәттә бар, иҗтимагый, мәдәни тормышта бар, ә аксакаллар карый торган мәсьәләләрнең иң мөһимләрен сөйләп карасак, хәзергә бергәлеккәндә, ул матди тормыш бар, рухи тормыш бар, милли тормыш бар, һәм милләттәшләребез арасында катлаулы карашу ята торган бар, дәүләт тирәсендә дә каршылыклы фикер ята торган бар. Нинди мәсьәләләр сезнең өчен иң мөһимләр дип саныйсыз? Иң мөһимләре бүген безнең менә әйтәйендә халкыбызның тел мәсьәләсе, телебезне югалтып бара халык. Мәктәпләребездә, мәктәпләребездән телебезне куып чыгаралар. Демографик ситуация бик яхшыдан түгел. Бу мәсьәләне безгә тикшерергә кирәк, күз алларга кирәк. Ничек без үсәбезме, без кәмибезме, үсер өчен нинди юллар кирәк? Чынында менә гади генә мәсьәлә. Әтисе, әнисе бар, ир белән хатын бар. Әни өчендер хәзерге заманда бер бала, ике бала. Ә безнең әле, безнең буындагы әти-әниләр 8-9, 10 бала алып кайтканнар. Һәм милләтебез яшәгән. Хәзер башка кайбер милләтләр белән бергә кимеп тә бара. Бу мәсьәләгә ничек карыйсыз? Без халыкны тәрбияләргә тиешбез. Әгәр дә карасак, мусулман гаиләләренә, аларда нинди күпме бала Аллаһ Тәгалә бирә, хатыннарыбыз шул хәтле тудыра. Һәм ул гаиләләрдә балалар үсә. Ә бит әле аларны үстерәсе бар, тәрбиялисе, аякка бастырасы, эшкә өйрәтәсе, катлаулы бит. Һәм тормышта яшәп китәргә, атлап китәргә ярдәм итәсе. Заманалар һәрвакыт җиңел түгел. Аллаһ Тәгалә Коръан Кәримдә әйтә: балаларыгызны үтермәгез. Балаларыгызны үстерегез. Һәр балага мин алар туган чук аның ризыгын язып куйдым, язып бирдем. Шуңа күрә балаларыгызны, балаларны тәрбияләргә, үстерергә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирә. Без бит белмибез, кайсы бала безнең гаиләбезгә бәрәкәт китерер. Беренчесеме, икенчесеме, дүртенчесеме, бишенчесеме, шуңа күрә балаларына һәр бисендә тудырырга кирәк. Һәм тәрбияләргә, һәм укытырга әле. Һәм саулыкларын сакларга. Бу катлаулы эшләрне үтәгәндә дәүләт оешмалары да бар бит инде. Бөтен дөнья татар конгрессы үзе дә бар. Конгресс карамагында күрәбез, яшьләр оешмасы да бар, хатын-кызларның ак калфак оешмасы да бар, эшкуарларныкы да бар, гаиләнеке дә бар. Ә аксакаллар шурасы ниһаять оешкан икән, димәк бу кирәк булган. Нинди сулар белән, нинди юллар белән аксакаллар шурасы менә шушы хакыйкатьне яклар икән? Аксакаллар шурасы ул дәү әтиләр шурасы. Ул инде менә без оныкларыбыз белән эшләргә тиешбез.
улларыбыз белән, киленнәребез белән эш алып барырга тиешбез. Аларга аңлату эшләрен алып барырга тиешбез. Гомумән, халкыбызны күрәләр дә булса, тормышта каршы юлда. Халкыбызны тәрбияләргә тиешбез. Инде түрәләр дә алар, гади халык балалары. Алар да аксакаллар сүзләрен тыңларга тиешләр. Аксакаллар да сүзләрен һәр вакытта да үлчәп кенә сөйләргә тиешләр. Кирәген генә әйтә белергә тиешләр. Сез үзегез нинди гаиләдән һәм хәзер вакыт җитте инде. Менә бу үзегезнең милли гаиләгездә бу татарча тормыш үрнәге бармы, юкмы? Тумышыгыз качактан? Гаиләбез, Аллага шөкер, зур 15 бүгенге көндә балаларыбыз, оныкларыбыз белән 15 кешебез гаиләдә. Инде әле 2 үйләмәгән улым бар. Аларны үйләндерсәм, тагы да үсербез 1-2 тапырга дигән ниятдә торам. Ничек 15? Сезнең 4 балагыз, 4 малай бар. 4 малай бар. Икесе үйләнде. 3 киленебез бар. 3 килен, тагы яңа яшкән. Сөбханалла. Яш киленегез бар икән. Әйе. 6 ныгыбыз бар. Олы улымдан 4-тәү, икенчесеннән 2-тәү. Мына 3-нчесе иншалла кайтыр. Инсүләр чыгышым белән мин Башкортстан якларыннан, Мияк районыннан. Әйе. Анда Аллага шөкер, телебезне, динебезне саклап калган бер көчле, гайрәтле Мияк, Бишбүләк яклары. Сез белергә мөмкин Рауф Хәсәнов дигән кеше, моңа кадәр инженер, Башкортстанда нефть турбасында эшләгән җитәкче һәм андагы Күгәрчен районында татар мәктәбен ачкан кеше, мәчетләр салган кеше һәм Казанда сезнең тагы бер каһарман эшегез бар. Ул Нариман урамында милләт йортын ачу, ягъни милләт типографиясе йортын алып, үз кулыгызга аны аякка бастырган эшкуар булып танылдыгыз. Менә хәзер аксакаллар шул милләт йортында да җыелачакмы һәм менә бу тарихи һәйкәлләрне тергезүдә татар кешеләренең эшкуарларының өлеше булырмы икән тагы? Эшкуарларның инде бу тарихи һәйкәлләрне тергезүдә аларның теләкләре бар. Алар анда мөмкинчелекләрне эзли. Инде иншалла шундый мөмкинчелекләр аларга да берелер, алар да андый мөмкинчелекләрдән файдаланып, шундый биналарын төзәтерләр дип ышанып каласы килә. Хаҗи үзе дә, тормыш иптәше дә, уллары да Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган һәм әле Ислам университетында белем алуын дәвам итүче хезмәт ветераны һәм Татар конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Хәсәнов менә шундый яңа эшкә тотынып сызганып тора. Сезгә уңышлар телик һәм Татар конгрессының Аксакаллары да милләтебезгә юл күрсәтсен. Үзегез нинди теләкләр әйтәсез? Халкым булса иде, һәр вакытта да исән, сау, телле, үзенең телен, гореф-гадәтен, динен саклап калган, буыннан буынга тапшырган шундый халкым мәңге кыяметкә хәтле яшәсә иде. Һәм Алла каршына барганда без мусульманнар дәррәү бергә барып Аллаһның җәннәт капкалары аша җәннәтләргә алып китәргә Аллаһ Раббыбыз насыйп итәсә иде. Рамазан бәйрәмнәре, Рамазан айлары белән тәбрик итәсем килә һәммәгезне дә. Хөрмәтле караучылар, бүгенге тапшыруда Бөтен дөнья татар конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Хәсәнов катнашты.